Сөппух Рафиков исемендәге үзәк китапханәдә 1 октябрьдан күз алиһәсе кабаклардан кабак-кабаккай дип исемләнгән күргәзмә эшли. Яшьләр эшләре идарәсе каршында эшләүче милли үзәк өлкәннәр көне уңаеннан әлеге күргәзмәне 3нче елын оештыра. Биредә мәктәпләр, балалар бакчаларыннан 1нче елны 6 эш булса, быел исә 100дән артык эш урын алды. Аларның һәрберсе карап туйгысыз, гаҗәеп манзара. Я могу повториться, что это тренд. Кабак тренд, күз алиһәсе бит ул. Аны кисәргә, ябыштырырга, буярга, башка әйберләргә дә өстәргә була. Ул күп функция башкаручы яшелчә. Быел күргәзмәдә катнашучылар шактый булды ди Роза Гатауллина. Камиллеккә шикләр юк. Күргәзмәдә кабактан нинди генә әкият персонажлары, композициялар юк. Һәммәсе табигать нигъмәтләре белән оста итеп төреп бирелгән. Алар менә җанланыр да безне балачакка, әкият иленә җитәкләп алып китәр кебек. Муниципаль конкурста ел сайын катнашабыз. Безнең тәрбиячеләр менән түгел, әтиәннәр дә бик күп катнашалар. Быел без бу конкурска менә шушы 4 эшне алып килдек. Монда тәрбиячеләрнең эшләре һәм әти-әниләрнең эшләре куелган. Бу конкурс безгә бик ошый. Әйткәнемчә, әти-әниләрне дә бик нык җәлеп итәбез бу эшкә без һәм үзебез дә бик теләп катнашабыз. Милли үзәккә күргәзмә оештыруда яшьләр эшләре идарәсе, үзәк китапханә, балалар иҗат йорты, музыка һәм сәнгать мәктәпләре булышлык итте. Шул рәвешле китапханәнең 2нче каты әкият илен хәтерләтә. Хөкемдарларга эшләрне бәяләргә җиңел булмады. Гран-при призлы урын алучыларга башкарма комитет мактау грамотасы, исәлекле бүләкләр тапшырылды. Кабак кына димәгез, өлкәннәр дә балачак иленнән бит. Күргәзмә аларда гаҗәпләнү катыш кызыксыну уята. Зәйлиләр күңелен күтәрүгә, ял иттерүгә кабак менә дигән мөмкинлек форсат икән. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.